Районда контракт буенча хезмәткә җыю оешкан төстә бара. Бу елда зәйдән 100дән артык ир-ат килешү төзегән. Хәзер Татарстан контрактчылары яңа түләү 305 мең сум күләмендә акча алачаклар. Указом Раисы Республики Татарстан выплачивается 305 тысяч рублей гражданам, заключившим контракт после 31 августа 2023 года. Хәзерге вакытта республика буенча контракт төзүчеләргә мобилизация буенча чакырылып, килешү нигезендә калучыларга түләүләр системасы 605 мең сумны тәшкил итә. Алар Россия оборона министрлыгыннан 195 мең сум, Татарстанның ДАСАФ оешмасы С категориялы машина таныклыгы булганнарга өстәмә 105 мең сум акча бирә. Республика рәисе тарафыннан 305 мең сум күләмендә түләү каралган. Также ДАСАФ Республики Татарстан выплачивается 105 тысяч рублей тем гражданам, которые имеют профессиональную категорию водительского удостоверения, категория С. Контракт буенча хәрби хезмәт хакында тулырак мәгълүматны район хәрби комиссариатыннан белергә мөмкин.